Бүтін Россия жеңу диктанты язу көне итеп 26 апрель жұмға көне сойлана. Онда катнашу ирекле һәм һәркемнең намус эше. Саба урта мәктәбендә бу акциягә кушылучылар сафын иң элек укучылар тулыландырды. Яшь армиячеләр хәрәкәте активистлары формага киенеп кунакларны каршы алып, аларны актлар залына озатып торды. Оештыру эшләре исә укытучыларга йөкләнде. Диктант язарга килүчеләр иң элек регистрация үтте, аларга биремле бланклар тапшырылды. Жеңу диктанты акциясендә безнең район кешеләре быел 6-нчы тапкыр катнаша, дөнья күләмендә дә ул 6-нчы тапкыр уза. Быелгысы елда безнең базалар булып Саба урта мәктәбе, Аграр күллият һәм Икшермә кадет мәктәп-интернаты заявкалар бирделәр һәм теркәлделәр. Узган елда Икшермә кадет-интернат мәктәбе һәм Аграр күллият һәм Саба гимназия базасында узган иде. Елдан-ел монда катнашучылар саны арта. Моның әһәмиятлеген аңлыйлар һәм бикләп катнашалар. Шулай ук база булып теркәлмәгән мәктәпләрдә дә дистанцион форматта катнашу мөмкинлеге бар, алай катнашучылар да бар. Ә инде менә бу базаларда үткән мәйданчыкларда үткән эшләрне без җыеп алачакбыз һәм Казанга аны айрым җыя торган пункт бар, менә шушында илтеп тапшырабыз һәм алар аның тикшереп нәтиҗәләрен хәбәр итәчәкләр. Быелгы жеңу диктанты акциясының яңалыгы геройга хат биреме. Монда бүгенге көндә хәрби хәрәкәтләрдә катнашучыларга теләкләр язарга мөмкин иде. Хат язу өчен махсус битләр әзерләнгән. Әнисә Мәүлитова геройга хатны әтисенә дип яза. Ул мобилизацияләнеп ел ярым инде менә Украина җирләрендә. Мин бу жеңу диктанты акциясына бик теләп кушылды. Минем әтим инде 1 ярым ел сугышта. Мин бу хатыма иң изге теләкләремне яздым. Сугыш тизрәк бетсен, әтим тизрәк сау-саламәт булып кайтсын дип яздым. Мәктәп дирекциясе, яшь армиячеләр геройга язылган барлык хатларны да игътибарга алып, махсус тартмага җыйдылар. Алар шулай ук теркәлеп, республикага комиссияга озатыла, аннан инде урыннарга җибәрелә. Хатта язылган һәр теләк илебезнең тыныч тормышы өчен дугада яшәү, киткәннәргә исән-сау кайтуларын теләп иде. Жеңу диктантына 5 кеше килдек без бүген. Бүгенге көндә хәрби сугышларда катнашучы егетләребез, туганнарыбыз, якташларыбыз бар. Аларны инде исән-сау җиңеп кайтуларын теләп калабыз. Киләчәктә көннәребез аяз булсын, илләребез тыныч булсын. Без шул ният белән бу акцияга теләп килдек. Жеңу диктанты дип аталган бу чара Бөек Ватан сугышы вакыйгалары темасына багышлана. Чараның максаты киң җәмәгатьчелекне Бөек Ватан сугышы тарихын өйрәнү, тарихи грамоталыкны үстерүгә җәлеп итү һәм яшьләргә тарихи хәтер федераль партия проекты кысаларында патриотик тәрбия бирү. Актлар залында экранда бу турыда Россия телевидениесеннән туры эфирда булды. Жеңу диктантын язу 4 кабинетта барды. Биремнәргә килсәк, алар 25 сорауны кылачлады. Шуларның 15-е тест формасында дөрес җавапны сойлап куя торган булса, унысына иҗади фикерләп үз җавабыңны бирү мөмкинлеге тудырылды. Бу акциядә район башкарма комитеты җитәкчесе Марат Ишниязов та катнашты. Биремнәргә иҗады якын килеп, тырышып, үз җавапларын язды. Сабалыларга ил күләм чарага актив кушылулары өчен рәхмәтен әйтте. Бүген безнең илебездә акция бара. Бөтен ил буенча диктант победы. Дип әйтәбез, без аны җиңү диктанты. Бик актуаль акция минем күзлектән, чөнки безнең чорда яшәгәннәр вакытта күпләр бөтен тарихны белсәләр, бу акция белән күреп торабыз инде безнең соңгы вакытта инде кыйммәтләр үзгәрә бара җәмгыятьтә. Шушы акция белән илебезнең җитәкчесе үзебезнең үсеп килүче буынга күпмедер шушы тарихны белдерү өчен, күпмедер башларны сындыру өчен шушы акцияны оештырып, диктант победы оештырды. Үзем катнаштым, биктиреп катнаштым. Күпне уйлана искә төшерергә туры килде. Биктиреп, шундый хисләр белән әлеге диктанттан кайтып китәм. Жеңу диктанты 45 минут дәвам итте. Аннан соң барлык эшләр җыелып алынып, башкалага озатылды. Алар махсус комиссия тарихи белгечләр тарафыннан тикшерелеп тиешле билгесен алачак.